Пенза өлкәсендә татарлар ерак гасырлардан бирле гомер итә. Төбәктә 52 татар авылы бар. Россиянең иң зур татар авылы Урта Әләзән дә нәкъ менә Пенза өлкәсендә. Монда гомер итүче милләттәшләребезнең иҗтимагый активлыгы да бик зур. Барлык татарларны берләштерүче автономия оешканга да 20 елга якын вакыт узган. Менә шул чорларда автономиянең ул чактагы рәисе Бакиров Акжигытов Хак Калфак җәмгыятен оештыру турында карар кыла. Рәислеккә эшмәкәр Илмира Васильеваны тәкъдим итә. 2015 елны ул миңа тәкъдим итте. Синнәнди ул эш чыга, син Казанга барып, Кадрия Раисовна белән күрешегез, сөйләшегез ди, аннан соң ди килгәч инде эшкә тотынырбыз дип. Шулай итеп, мин уйланып, теге эшем чыгармыдыр, юкмыдыр, нәрсә эшләргә кирәк ул Ак Калфакта дип, мин Казанга киттем. Кадрия Раисовна белән очрашып, ул миңа инде аңлатып, бөтен альбомнарны күрсәтеп, анда халыкның отчетларын, эшләрен, кем ниләр белән инде эшли. Шуңа күрә шулай инде эшне җибәрдек. Таләпчән җитәкче, оста оештыручы һәм иң мөһиме, кеше белән тиз уртак тел таба алучы Илмира дуслары белән киңәшә дә эшкә тотына. 5-6 хатын гына иде безнең оешмада. Әле 5 ел эчендә 10 районында һәрберсендә инде филиаллар ачтык, һәрберсендә инде Ак Калфакның җитәкчеләре инде бар. Ак Калфаклылар шәһәрдә генә түгел, авыл районнарда да автономия уздыра торган барлык чараларда катнашалар. Тора-бара үз тирәләренә милләт өчен янып көеп йөрүче татар рухлы ханымнарны җыя башлыйлар. Һәр вакыт без бергә бер-беребезне поддержать итеп, мин әйтсәм, кызлар шундый чара дип уздырабыз, алар һәр бер минем эшемне мине һәр вакыт поддержать итәләр, без бергә эшлибез, Аллага шөкер. Әлбәттә, инде Пенза кызлары кешегә генә ияреп йөри торган түгел. Үзләре дә мөстәкыйль рәвештә балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә берсеннән-берсе кызыклы һәм файдалы чаралар оештыра башлыйлар. Балалар белән дә ачтык әле Каменкада татар телен укытабыз балаларга. Конкурсларда төрле уздырабыз. Татар кышыгы, татар малай бәйгесе, Әбикай Матуркайнда, Күркәм гаиләдә төрле чараларда уздырабыз. Халык белән дә очрашабыз. Бөтен районнар белән дә эшлибез. Аллага шөкер. Әле күпләрнең хәтерендәдер, узган гасыр уртасында авылларда менә шундый төрле кисәкләрдән җыелган юрганнар һәр йортта да бар иде. Пенза ягында алар яңадан кулланышка кирип бара. Әдәби телдә мондый юрганнарны корама юрган диләр. Бу да Ак Калфакның бер уңышы. Әле без аны яңа дигән генә шундый нит башладык эш, һәм шундый кисәкләрдән, кирәкмәгән кисәкләрдән без аларны тегәбез дә, аннан соң бергә шундый инде квадратиклар тегеп, простёганы ясыйбыз ул одеялы. Хәзер без бөтен Пензенский областька тараттык ул видеоны ничек тегәргә шул юрганны, һәм безнең кызлар бөтен Пенза өлкәсенең районнарында, мәктәпләрендә шул кисәкләрне тегәләр. Без аннан бергә аны май айында бергә кушып единый общий одеяло ясыйбыз, Алла бирсә. Билгеле эш дәверендә төрле чаклар булды. Кайчак ташлап китәсе килгән чакларда бар иде дип искә ала Илмира. Качан шундый уйлыйсың инде бөтен дөньяны бәрәм дә китәм, кирәкме миңа дип тә, ул шундый вакытларда булды. Но Аллага шөкер, бу мин эшләгән эшем Ак Калфакны алып баруы. Миңа ничектер ул йөрәгемә якын, мин аны чын күңелдән эшлимен. Ул мин яратып эшлимен. Бөтен тырышлыгымны, бөтен җанымны биреп мин ул эшне эшлимен. Аллага шөкер. Башлаган эшнең матур нәтиҗәсен күрү һәм уздырган чараларның халык тарафыннан хуплавын тыю күңелне яңа эшләргә этәрә, эзләнергә өйрәтә. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.